Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы, студияда Фәнис Камал, хәерле кич. Россиядә пандемия башланганнан бирле 2 ел эчендә беренче тапкыр коронавирус йоктыручылар саны көненә 124 меңнән артып китте. Бу яңа антирекорд, инде икенче көн рәттән яңа очраклар саны 100 меңнән күбрәк. Татарстанда да чир йоктыручылар кискен арта, соңгы тәүлектә 698 кешегә ковид диагнозы куелган. Коронавирус белән авыручылар республиканың барлык район һәм шәһәрләрендә диярлек теркәлгән. Казанда 386, Ярчалыда 135, Түбән Камада 57, Яшел Үзәндә 34 яңа очрак. Соңгы тәүлектә республикада ковидтан 5 кешенең гомере өзелгән, 3 ир-ат һәм 2 хатын-кызның. Коронавирусның омикрон штаммы илнең 82 төбәгендә теркәлгән. Инде Мәскәүдә коронавирус йоктыручылар саны 23 мең, Санкт-Петербургта 16 мең, күрше Киров, Оренбург, шулай ук Түбән Новгород өлкәләренең һәрберсендә 1 меңнән артык авыручы теркәлә. Башкортстан һәм Чувашиядә 1000гә якын. Татарстанда соңгы тәүлектә 3,5 кеше вакцинада ясаткан. Сырхауханәләрдә чират урамнан башлана, өйгә табиб чакыртыр өчен туктаусыз шалтыратырга туры килә. Бу көннәрдә социаль челтәрләр халыкның шундый хәбәрләре белән тулды. Коронавирус йоктыручылар саны кисәк арту сәбәпле медицина учреждениеләрендә эш артты. Бер хастаханә табиблары гына тәүлегенә 700 тапкыр чакыруга йөри. Шул ук вакытта белгечләрнең 3тән 1 өлеше авыру сәбәпле эштә юк. Беренче звенога мөрәҗәгатьләр арту сәбәпле монда эш графигын ничек үзгәртәләр? Һәр кешегә медицина ярдәме күрсәтер өчен тагын нинди үзгәрешләр көтелә? Бу хакта Рония Абдрахманова. Сәгать 9 тулгандарак килгәнем, сәгать 10 әле менә ишетүеннән ярак китә алганым юк. Индира Мәхсумова әле регистратурага гына чираттыра. Аннан соң терапевтка басырга кирәк. Эшкә яраксызлык турындагы кагазны ОРВИ сәбәпле бер атналык ачтырган булам. Хәзер кабат күренәсе. Хәлем яхшырган иде инде. Ялбырлар дип өметләнеп килгәнем. Икенче авырту ияртеп кайтмам дип куркып торам. Яшел Үзәннең 3нче номерлы сырхауханәсенә 35 мең кеше беркетелгән. Шуларның 300-ләбе шушы чиратта. Араларында Индира кебек больничный гына яптырырга килүчеләр дә, шул ук вакытта коронавируслылар да бар. У меня ковид. Миндә ковид. Башта ашыгыч ярдәм чакырткан идем. Алар хастаханәгә алып барды. Тестның уңай икәнлеге билгеле булды. Өйгә кайтарып җибәрделәр. Күпмедер вакыттан соң яңадан килегез диделәр. Менә килдем. Әйтәләр, чтобы метр жарым булырга тиеш. Раздать цалив, как бунда метр жарым. Уже сәгать 8-гә килгән идем. Менә һәм басып торам әле. Мондый хәл чарасызлыктан дип аңлаталар сырхауханәдә. ОРВИ билгеләре булган авыруларны кабул итүче табибның эшчесе үзләре больничныйда. Өйгә чакыручылар да ялларда кисәк арткан. Наплыв, наверное, пошел уже вторую неделю. Икенче атна авырлар саны арта. Табибны өйгә чакырган очракларда бездә 2 фельдшер эшли иде. Аларның көненә 90 кешене карарга йөргәне булды. Бу бик авыр. Аннары көнгә 50 кеше дип калдырдык. Табиблар җитми, вакцина ясарга да кирәк. План буенча да кабул итәбез. Шуңа фильтрда 2 генә кеше нәтиҗәдә чират. Казандагы 16-нчы шәһәр хастаханәсенең фильтрында да шундый ук хәл. Биредә авыруларга 4 кабинетка чираттырырга кирәк. Беренчесендә авыруга карточкасын һәм тестларга юллама бирәләр. Икенче кабинетта экспресс-тест һәм ПЦР-тест бирәсе. Өченче кабинетка әлеге экспресс-тест нәтиҗәләре белән табибка керәсе. Шуннан соң 4нче кабинетта больничный ачалар. Һәм әлеге кабинетларның барысында сырхауханәгә килгән һәр кеше уза. Монысы Казанның 2нче шәһәр хастаханәсе сырхауханәсеннән кадрлар. Монысы 18-нче сырхауханә. Барысында да бер үк хәл. Хәзер медицина оешмалары әлеге хәлдән чыгу юлын эзли. 20нче сырхауханәдә мисал өчен эш төнге 11-гә кадәр озайтылган. Шимбә-якшәмбе көнне дә гадәти режимда эшләгәннәр. Открытие дополнительных кабинетов, расширение. Фильтр зонасын киңәйттек, өстәмә табиблар билгеләдек, кабинетлар ачылды. Бер генә белгечлек буенча эшләүче табибларны да лор, уролог, хирург, фармаколог, акушерларны да вируслы авыруларны карарга чыгардык. Аларның барысының да махсус белеме бар. Сырхауханәнең барлык кешеләре коронавирус чиренә каршы көрәшүгә тотыла. Хәзер өйгә чыгып медицина ярдәме күрсәтүче бригадалар иртәнге 7-дән төнге 11-гә кадәр 2 сменада эшли башлаган. Тәүлегенә 700 кешенең өенә барырга туры килә. Табибны өйгә чакыру өчен сырхауханәгә шалтыратып булмый диючеләр дә бар. Әйтик, берәү янәсе 116 тапкыр шалтыраткан. Андый очракта белгечләр табибны 122 номерына шалтыратып чакырырга киңәш итә. Менә бу фотода Казанның Ломжу урамындагы сырхауханәгә чират диләр. Кичке якта билгеле булганча, монда фильтр кабинетларын 3тән 5-кә җиткергәннәр. Нәтиҗәдә бер юлы 9 табиб кабул итә. Чиратлар күп, килүчеләр күп, табиблар авырыйлар.
Тырышабыз, бик тырышабыз, эшләргә бөтенесен безнең мөмкинчелектә, сорыйбыз безнең халыкны сабырлык белән безгә карарга, бөтен кешеләргә без чыгарбыз, бөтен кешеләрне карарбыз. Ул арада күрше Башкортстанда да сырхауханәләр 14 сәгатьлек эш режимына күчә башлаган. Медицина көллиятләрендә укучы 598 студент практикага чыккан. Бүгеннән аларга Башкорт дәүләт медицина университетының 843 студенты һәм 150 ординаторы кушыла. Диспансеризация һәм медицина тикшерүләре туктатылган. Сейчас оно составляет с 7:30 до 22 часов. Хәзер сырхауханәләр иртәнге 8 яртыдан кичке 10-га кадәр эшли. Бу бары тик ОРВИ билгеләре булган авыруларны кабул итүче оешмалар. Табибларга ярдәмгә ординаторларның бер өлеше чыкты инде. Алар белгечләргә халык ташкынын бүләргә, дарулар илтергә булыша, пациентларны карарга ярдәм итә. Татарстанда исә соңгы 6 айда вакцина ясаткан яки ковид белән авырган кешеләргә ПЦР нәтиҗәсе уңай булган, ләкин хәле начар булмаган очракта изоляциягә китергә киңәш итәләр. Андыйлар өчен вакытлыча эшкә яраксызлык турындагы белешмәне телефон аша рәсмиләштерергә мөмкин. Хәле начараючларга 122 номерына шалтыратып табиб чакыртырга була, кискен начарайса ашыгыч ярдәм чакыртырга кирәк. Рания Абдрахманова, Миләүшә Латыпова, Рузили Мамов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда эпидемиологик хәл катлаулы булу сәбәпле 10 мәктәп ябылган. Лоиш районында 5, Минзәләдә 3, тагын берәр мәктәп Зәй һәм Тәтеш районнарында эшләми. 252 урта белем бирү йортында укымаучы сыйныфлар бар. Әгәр класста 20% бала авырый икән, бу сыйныф дистантка күчә. Бүген республика мәктәпләрендә 307 укучы иртәнге фильтрны үтмәгән. Хәзерге вакытта 200-гә якын яшүсмер коронавируска каршы прививка кудаткан. Түбән Камада вируслы авырулар белән мөрәҗәгать итүчеләр саны 4 тапкырга арткан. Бу хакта иртәнге киңәшмә вакытында шәһәрнең сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы Сергей Мирясов хәбәр итте. Хәзер сырхауханәләргә машиналар җитми. Сергей Мирясов авыручыларга дарулар илтү өчен транспорт сорады. Бүгенге көндә 1000-нән артык Түбән Кама кешесе өендә дәвалана. Хастаханәдә 71 пациент ята, күбесе 60 яшьтән өлкәнрәк кешеләр. Температуралы пациентлар арту сәбәпле сырхауханәләр ялсыз эшли башлаган. Фильтры бүлмәләрендә эшләүче хезмәткәрләрнең дә саны арттырылачак, диде Рамил Муллин. Монда инде безгә барыбызга сабырлык булырга тиеш. Дөнья күләм килгән афат. Шуңа күрә беребез Түбән Камада гына мәсьәлә түгел бу. Дөнья күләм мәсьәлә. Татарстан сырхауханәләренә ил хөкүмәте 160 миллион сум акча бүлеп биргән. Бу турыдагы карарны премьер Михаил Мишустин имзалады. Өстәмә акчалар коронавирусның омикрон штаммы таралган вакытта эшләүчеләргә ярдәм йөзеннән бүленә. Хастаханәләргә мөрәҗәгать итүчеләр саны 1 артты. Бу катлаулы чорда амбулатор шелтәренең тотрыклылыгын тәэмин итү шарт. Әлегә бу акчалар республикага килеп җитмәгән. Аның нинди максатларга тотылачагы соңрак билгеләнәчәк. Россия төбәкләрендәге сырхауханәләр гомумән 7 миллиард сумнан артык матди ярдәм алачак. Казан мэриясендә киңәшмәләрне, җыелышларны мөмкин булган кадәр онлайн уздырачаклар. Әлеге чара бөтен илдә эпидемиологик хәл белән бәйле ул катлаулана. Казан мэриясе хезмәткәрләренең яртысы инде хәзер үк өеннән торып эшли. Исегезгә төшерәбез, 21 гыйнварда Россия премьер-министры Михаил Мишустин хакимият органнары хезмәткәрләрен дистанцияле эшкә күчерергә кушкан иде. Без киңәшмәләрне булдыра алганча онлайн режимда оештырырга тырышабыз. Бүген техник мөмкинлекләр зур, тыгыз элемтәдә эшлибез, даими аралашабыз. Тагын бер кат искәртеп үтәм, киңәшмәләрне нигездә Zoom'да уздырырга кирәк. Ярчалыда 6 яшьлек малай канализация чокырына егылып төшкән. Әлегә күңелсез хәл. Зәп бистәсендә була, малайның әтисе улының чокырга төшкәнен күреп алып, аңа вакытында ярдәм итә. Бүген шәһәр прокуратурасы чокырның 3нче сырхаухана территориясендә булуын ачыклый һәм хуҗалык эшләре мөдире үз вазифасын тиешенчә үтәмәгән дип шикләнә. Хәзер сырхаухананың баш табибына карата хилафлыкларны бетерү турындагы күрсәтмә чыгарылган. Социаль челтәрдә Ярчалының башка урыннарында да ачык люклар турында хәбәрләр тарала. Мисал өчен торак комплексларының берсендә. Исегезгә төшерик, 27 гыйнварда Тверь өлкәсендә куркыныч хәл килеп чыккан иде. 7 яшьлек малай канализация чокырына төшеп китә, аны 2нче көнне генә табалар. Казан үзәгендәге борынгы Дратаевский йортын быел төзекләндереп бетерәчәкләр. Карл Маркс урамында урнашкан федераль дәрәҗәдәге мәдәни мирас объекты моңарча ташланды хәлдә иде. 19 гасырда салынган бина архитектурасына совет заманында шактый үзгәрешләр дә кертелә. 2013 һәм 15 елларда барган төзекләндерү эшләре дә йогынты ясый. Узган ел Татарстанның мәдәни мирас объектларын саклау комитеты бинаны яңадан төзекләндерү проектын раслады. Бүген монда эш барышын комитет җитәкчесе Иван Гущин журналистларга күрсәтте. Тулырак Дина Хәсәметдинова. Надо учесть, что это будет именно дерево, по которому
Ляжет краска, да, так, чтобы дерево все еще чувствовалось. Анастасия Жаумалова Дратаевский йортын төзекләндерүче архитекторларның берсе. Элек объект зәңгәрсу төстә булган дию дөреслеккә туры килмәде ул. Тикшеренүләр барышында бинаның аксыл көрән төстә икәнен ачыклыйлар. Основная эта трудность была именно... Бинаның тарихи йөзен ачыклау авыр булды. Без күп эзләндек, чөнки совет заманында йортның архитектурасы шактый үзгәргән иде. Моннан тыш алдагы елларда алып барылган төзекләндерү эшләре барышында күп әйберләр сүтелгән һәм яңартылган. Тарихи тәңгәлек өчен без аның фотоларын өйрәндек. Йорт 1837 елда төзелгән. Аның беренче хуҗасы дворяннар нәселеннән булган титуллы киңәшче Александр Дратаевский. Классицизм үрнәге булган бинаның беренче каты таштан, икенчесе агачтан салынган. Совет чорында йорт һәм аның ишек алдындагы биналар коммуналь торак буларак кулланылган. Бүген агач бураларның 30%-ын яңартканнар инде. Тарихи бинаны төзекләндерүчеләр сүзләренчә, элек әлеге йорт 8-10 мич белән йылытылган. Бүгенге көнгә кадәр шуның берсе генә сакланып калган. Менә ул. Күргәнегезчә, аның мурҗалары һәм ташлары нык һәм ул икенче катка кадәр дәвам итә. Әлбәттә, әлеге мичнең элекеге кыяфәтен кайтарачаклар, ләкин алга таба ул инде бары тик бизәлеш буларак кына сакланып калачак. Здесь доподлинная была историческая лестница с балясинами. Тарихи кыйммәткә агач баскычта төзекләндерелә. Бинаның нигезе ныгытылган. Икенче каттагы җиңел янкырма да урынына кайтачак. Вообще мечта эта история. Без Дратаевский йортын гына түгел, аның ишек алдындагы барлык биналарын да төзекләндерергә хыялланабыз. Бу объектны Татарстанның мәдәни мирас үзәгенә тапшырырга җыенабыз. Монда халыкка дәүләт хезмәтләрен күрсәтү, коллегиялар, җыелышлар оештыру, җәмәгать эшлекләр белән очрашу өчен үзәк булачак. Это будет некий центр культурного наследия. Төзекләндерү эшләре быел тамамланыр дип көтелә. Моның өчен республика бюджетыннан 200 миллион сумга якын акча бүленгән. Динәк Самдинов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Бу җомгада Пекинда кышкы Олимпия уеннары башлана. Бүген президент Рөстәм Миңнеханов анда катнашачак Татарстан спортчыларына уңышлар теләде. Әлеге фотоны ул үзенең Instagram сәхифәсенә урнаштырган. Менә бу шаян герой, Олимпия уеннарының талисманы Бин Дунь пандасы. Кышкы уеннарда Россия җыелма командасында Татарстандан 8 спортчы йоклаячак. Данил Садриев, Христина Мацокина, Милена Быкова, Владислав Хадарин, Виктор Вайлд, Евгения Тарасовага һәм хоккейчы Тимур Билалов белән Дмитрий Воронковка уңышлар телибез дип язган Рөстәм Миңнеханов. Татарстанда аерылышучылар саны 11%-ка арткан, аларның 80%-ы моны суд карары буенча башкара һәм парларның күбесе пандемия дип судка килеп тә тормый икән. Бүген республика ЗАГС идарәсенең еллык коллегиясендә шушы мәсьәлә күтәрелде. Тиздән аңа чик куелырга да мөмкин. Шул ук вакытта Татарстан Идел буе федераль округында барлык төр гражданлык хәле актларын теркәү буенча беренче урында бара икән. Күрше төбәкләр белән чагыштырганда бездә балалар да күбрәк туа, үлүчеләр дә азрак. Яңа гаиләләр саны да күп. Теманы Илгиз Шакуров дәвам итә. Бүген без узган елга йомгак ясыйбыз. 2021 елда Татарстанда 41 меңгә якын бала туган. Бу 20 ел белән чагыштырганда 1,5%-ка кимрәк. Әмма быел туган балаларның күбесе гаиләдә икенче яки өченче бала. Күп балалы гаиләләр санын Татарстанда 2008 елдан башлап арта. Безнең икенче, өченче бала туу елдан ел арта бара. Һәм инде бу мәсьәләдә безнең республиканың һәм Россия Федерациясының президентының демография өлкәсендә чаралар шуңа ярдәм итә дип исәплим. Фәннәр академиясының демография үзәге махсус тикшерү үткәргән. Аның нәтиҗәсе буенча күп балалы гаиләләр Яңа Шишмә белән Мөслимдә күп. Шул ук вакытта яшьләрнең соңлап өйләнешүе, димәк хатын-кызларның соңлап әни булулары иң зур проблема булып кала бирә. Әмма бу мәсьәлә уңай якка үзгәрергә мөмкин. В Республике Татарстан еще сохраняется потенциал. Татарстанда яшьләрнең иртәрәк өйләнешә башлауы ихтимал. Мәсәлән, 2019 елда Шүпрәле районында 18дән алып 24 яшькә кадәрге кияүләр артып китте. Иң яшь киленнәр шулай ук Шүпрәле, Мамадыш һәм Теләчедә теркәлде. 2021 елда Татарстанда яңа гаиләләр саны 27%-ка арткан. Барлыгы 24 меңнән артык пар гаилә буларак теркәлә. Әлеге күрсәткеч буенча республика Идел буе федераль округында беренче урында. Шул ук вакытта күп аерылалар да. Бу сан 11%-ка арткан. Парларның 80%-ы суд карары буенча аерылыша. Күп районнарда ир белән хатын аерылышуга килеп тә тормый икән. Дәүләт совет рәисе бу мөмкинлекне туктатырга һәм парларны кабат кавыштыруга игътибарны арттырырга кушты. Не раз я слышал, когда бывал в городах и районах, что в связи с переводом судебной процедуры на удаленку, без приглашения, без собеседований, без еще раз разъяснения ответственности. В конце концов, еще раз сказать, что новый брак, который ты собираешь жениться лучше, чем с первой супругой или с первым супругом,
лучше не будет. Быел ЗАГС идарәсе үз эшчәнлегендә цифрлаштыруга игътибарны арттырачак. Хезмәтләрнең күп өлеше онлайн күрсәтелсә дә, эшне дәвам итәргә кирәк. Цифрлаштыру яхшы әйбер, әмма туйлар онлайн форматка күчәргә тиеш түгел, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Жених где-то на Камчатке, а невеста в Калининграде, а сотрудник САС сидит в чаше, вот у нас тут регистрирует брак. Поздравляю вас, ваши личные кабинеты, направлена электронная выписка о том, что вы муж и жена. Кадрлар мәсьәләсе дә борчый. Кайбер районнарның ЗАГС идарәләрендә бер генә кеше эшли икән. Димәк, ул ялга да китә алмый, ширләсә алыштырыр хезмәткәр дә юк. Коллегиядә белдерүләренчә, әлеге сорауны федераль дәрәҗәдә чишәргә кирәк. Дәүләт советы һәм Дәүләт думасындагы Татарстан депутатлары махсус мөрәҗәгать белән чыгачак. Илгиз Шәкүров, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Россия пенсия фондының Татарстан бүлеге узган ел 500 меңнән артык хезмәт күрсәткән, күпчелеге электрон рәвештә, алар нигездә күп функцияле үзәкләр аша башкарыла. Бу соннарны бүген оешманың еллык утырышында җиткерделәр. 2021 елда пенсия фондының Татарстан бүлеге 30 еллыгын билгеләп үтте. Безнең филиал илдә беренчеләрдән булып, райондагы бүлекләр белән берләшеп, үзгәртеп курулар кичерде. Тагын бер яңалык, аның составына Байконур буенча пенсия фонды бүлеге дә керде. Быелдан әлеге территориядә яшәүче кайбер кешеләр пенсия Татарстаннан билгеләнәчәк. За 30-летнюю историю деятельности пенсионного фонда это... Татарстан пенсия фондының 30 еллык тарихында бу башка төбәк яки чит ил территориясендә хезмәт күрсәтә башлауның беренче чырагы. Аны безнең фондка ышанып тапшырулары горурлык хисләр уята. Эдуард Вафин билгеләп үткәнчә, 2022 елга төп бурычларның берсе гражданнарга аларның социаль хокукларын аңлату. Быелдан пенсия фонды моңарча социаль яклау тармагы аша үтүче түләүләрнең бер өлешен үз өстенә алды. Аларның тулы исемлеге белән пенсия фонды сайтында танышырга мөмкин. Мондый ярдәмне элек алучыларга акча автомат төстә күчә. Пособие тиеш булып, аны әлегә кадәр алмаучыларга пенсия фондының клиентларга хезмәт күрсәтү бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Нам в этом году придется... Безгә быел да ведомствора хезмәттәшлекне дәвам итәргә кирәк булачак. Күп функцияле үзәкләрдә күрсәтелүче хезмәтләр саны арта бара. Алар цифрлаштыру министрлыгы һәм пенсия фонды белән бергә эшләргә тиеш. Бу якшәмбедә Россиядә Холокост корбаннарын искә алдылар. Әлегә котышкыч вакыйгаларга багышлап илнең 82 төбәгендә 1000-нән артык чара үткәрелгән. Казанда каһарман якташыбыз генерал-майор Федор Красавин йорты янында җыелдылар. Нәкъ менә ул 1945 елның гыйнварында Освенцим концлагеренә кереп, тоткыннарны азат иткән. Истәлек тактасына чәчәк китерәләр. Холокост корбаннарын Адамюк урамындагы Федор Красавин яшәгән йорт янында искә алалар. Нәкъ менә ул җитәкләгән дивизия 1945 елның 27 гыйнварында Освенцимга кереп, концлагер тоткыннарын азат итә. 7000 кешене коткаралар. Холокост ул яһуд халкына гына кагыла торган трагедия түгел. Әлбәттә, бу Холокост барышында еврей халкының 60% юкка чыгарыла, Европада яшәүчеләр. Әмма 3 миллионнан артык совет гаскәриләре дә Холокост корбаннары бит. Казандагы хәтер чарасы Россия күләмендә игълан ителгән атналык барышында узды. 2006 елдан башлап Берләшкән Милләтләр оешмасы Генераль Ассамблеясы карары нигезендә 27 гыйнвар Холокост корбаннарын халыкара искә алу көне. Национальная рознь. Милләтара ызгыш кешелекнең куркыныч афәте. Аллага шөкер, без аны җиңә алдык. Хәзер бездә дуслык һәм тынычлык хөкем сөрә. Аларны сакларга кирәк. Котышкыч вакыйгаларны халыклар дуслыгы йортында да искә төшерделәр. Биредә тормыш дип аталган спектакль тәкъдим иттеләр. Сәхнәдә Татарстанның яһүдләр берлегенә йөрүче үзешчән артистлар. Мы взяли несколько... Спектакльнең нигезе итеп без 6 концлагер тоткынының тормыш тарихын алдык. Күпләр Холокостның ни икәнен әле һаман белми. Максатыбыз чәчләрне агартырлык бу вакыйганы тарихта онытылмаслык итеп калдыру. Коридорда театраль тамаша белән үрелеп бара торган фотокүргәзмә. Бу сурәтләрне Россиянең яһүдләр конгрессы тәкъдим иткән. Илгиз Шәкүров, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бөйрәдәге ташларны операциясез генә алдырырга була. Яршаллыдагы Нуриевлар клиникасында бу процедурны махсус аппарат литотриптер ярдәмендә ясый башладылар. Аның махсус дулкыннары ташларны тарката ала. Тулырак киләсе материалда. Ваша основная задача лежать спокойно, чтобы мышцы были расслаблены, чтобы ударные волны могли дойти до своей цели. Табиб башта аппарат ярдәмендә бөйрәдәге ташны таба, аннары пациентка тынычландыра торган укол кадыйлар. Литотриптерның махсус дулкыннары ярдәмендә бөйрәдәге ташлар таркатыла. Шуннан соң алар организмнан табигый юл белән чыга.
Уникальность по методу заключается в том, что Әлеге усулның үзенчәлеге гадилектә пациентның тәнен кисәсе юк, операция ясалган көнне үк аңа өенә кайтып китәргә мөмкин. Аның икенче көнендә гадәти тормышын дәвам итә ала. Әлеге җайланма ярдәмендә бөердәге ташларның күбесен алырга мөмкин. Ничә сеанс кирәклеге аларның никадәр тыгыз булуына бәйле. Ташларын тикшерүгә җибәрәләр, дөрес диагноз кую һәм тиешенчә дәвалау өчен. Процедура шактый тиз булды, бер авыртуда тоймадым, тиздән өйгә кайтып китәчәкмен. Дистанцияле литотрепсияны бөерендә таш булган кешеләргә ясыйлар. Бу процедураны узар алдыннан урологка барып, аннан юллама алу мөһим. Казанда Федор Шаляпин исемендәге халыкара опера фестивале башланды. Быел аның юбилей елы, ул 40-нчы тапкыр оештырыла. Инде 2нче ел рәттән фестиваль пандемия шартларында уза. Шунлыктан Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры 70%-ка гына тулы булырга тиеш. Шуңа булай да зур аншлаг белән баручы мәдәни вакыйгага быел билетлар бигрәк тә тиз сатылып бетә. Фестиваль Тоска операсы белән ачылды. Юбилей елында тамашачыга тагын нинди премьералар әзерләгәннәрен алдагы сюжеттан белербез. Тоска операсы Италиядәге 19 гасыр вакыйгаларын сүрәтли. Тоткынлыктан качкан рәссам Мария Каварадоси Мадонна портретын иҗат итә. Аның Флори Тоска белән мәхәббәт тарихы әсәренең үзәгендә. Операда гашыйк рәссамның яраткан кешесе хакына үз-үзен корбан итүе, бәхете өчен көрәшеп бөтен дөньяга каршы чыгу сүрәтләнә. Төп партияләрне Геликон опера, Мариин һәм Михайловский театр артистлары, Германия һәм Белоруссиянең опера җырчылары башкара. Бу әсәрдә дәүләт белән аерым бер шәхеснең, ягъни рәссамның каршылыгын күрсәтергә теләдем. Алар шактый киеренке. Бу тема бүгенге җәмгыятьтә дә чагылыш таба дип уйлыйм. Быел фестивальне танылган опера җырчысы Любовь Казарновская ачты. Ул 1982 елда Шаляпин исемендәге беренче фестивальдә катнашкан. 25 яшьлек җырчы Евгений Онегин да Татьяна ролен башкара. Какой театр? Казан сәхнәсенә чыгу зур дәрәҗә, чөнки 40 ел дәвамында нәкъ менә биредә Шаляпин фестивале уза. Бу зур осталык һәм үз хезмәтеңә тугрылык билгесе. Магическое имя Федора Ивановича Шаляпина. Әлеге фестивальнең шундый югары дәрәҗәдә узуы Федор Шаляпин исеме белән бәйле. Бүген дә ул зур кызыксыну уята. Аны чит илләрдә дә яхшы беләләр. Фестивальдә 11 спектакль тәкъдим ителә. Тагын бер премьера Паяция операсы. Моннан тыш Чайковскийның Пиковая дама һәм Борис Годунов, Мусоргскийның Травиата һәм Аида, Джузеппе Вердиның Сивильский цирюльник кебек танылган әсәрләрен күреп булачак. Бер татар операсы Резидә Хияровның Сөембикә әсәре дә бар. Мин даими тамашачы. Бу фестивальгә 40 ел йөрим. Беренче тапкыр киләм, алдан планлаштырдым һәм фестивальне күрә алуыма шатмын. Шаляпинский фестиваль. Шаляпин исемендәге фестиваль безнең шәһәр өчен зур тантана. Шуңа да бер көнен генә булса да күреп калырга тырышабыз. Фестиваль 22 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Опера театрындагы тамашалардан тыш, янәшәдәге Салих Сәйдәшев исемендәге залда 2 концерт та узачак. Динәк Самдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы. Татар телевидениесе барлыкка килгән чорда кайсы җырларны тыңлаганнар. Узган гасырның 50нче елларында нинди яңа жанрлар барлыкка килә? Бу турыда Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Алар көндез тракторда җир сөрә, сыер сава, кичләрен шаяннар һәм тапкырлар клубында көчтән чирмешендә авыл командалары арасында КВН фестивале узды. Быел инде 25 команда катнаша. Авыл җирлекләре дә үзләрен катнаштыруны сорап килә икән. Чирмешән районы яшьләре көлә-көлә нинди проблемаларны хәл итмәкче. Филүзә Хәмидуллина шуны белеп кайтты. Бу Түбән Кәминкә авылы яшьләре. КВНда беренче ел гына уйнамыйлар. Араларында кем генә юк. Нефтьчеләрдә, студентлар да, авыл җирлеге башлыгы да, ир белән хатын мөнәсәбәте, табибларга чират, һәр нәрсәгә юмор белән карарга кирәк ди. Шаян һәм тапкыр егет кызлар. 3 ел катнашабыз. Безнең командада библиотекада эшләүчеләр дә бар, клубта эшләүчеләр дә бар, больницада эшләүчеләр бар, мәктәптә эшләүчеләр дә бар. Ылысыда дигән кебек, яшидә дигән кебек, тормыштан да килеп чыга шуткалар. Хатын белән талаштым дигәнең, ничек бетте? Тезләнеп яныма килде. Кит таяннан, нәрсә ди? Чек каралыстан, мин тынычландым диде. Не могли дверь поставить по стандарту. А может, это просто кто-то слишком много ест? Бу Ивашкина авыл җирлеге командасы Шаяннар һәм тапкырлар клубында 3нче елын чыгыш ясыйлар. Авыл тормышы кызык, мәзәкләр үзеннән-үзе килеп чыга ди алар. Шул утырганда шул ук вакытта ук ничектер берсе әйтә, берсе подхватить итә дигән шикелле, менә инде шундан шул
теге килдермешләр чыгалар инде алар. КВН уйннары фестивален моннан 3 ел элек оештыралар. Шул вакыт эчендә район мәдәният йорты сәхнәсендә йөзләгән мәзәк туган. Быел финалга 10 команда чыккан. Бу 100дән артык катнашучы дигән сүз. Иң дип табылган командага район башлыгының кубогын тапшырачаклар. Бездә иң шаян халык яши ди Ширмешәнлеләр. Моны әзрәк менә шушы яшьләрне көндәлек менә бу эштән әзрәк алып китеп, әзрәк менә шушы юмор аша, көлке аша менә без аларны инде шулай берләштерәбез. Начальник яныңда. Бәккәтә авыл яшьләре командасын быел көлке вирус дип атаганнар. Илдә барган хәлләрдән читтә калып булмый ди иң өлкән уенчы. Менә бүген сәхнәдә уйнаган bütün нәрсәләребез дә авылыбыздан алынган. Без бер вакытта да вакыйгаларны читтән эзләмибез. Без үзебезнең авыл ичендә кайныйбыз. Район башлыгы кубогына Бәккәтә авыл яшьләре лаек булды. Алар әйдә шаяр дип аталган республика күләм уенда катнашачак. Ширмешәннән Фируза Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Исән-имин булыгыз. А чем вам нравится стиральная паста Альба Автомат? Цветные вещи не теряют свою яркость. Отлично отстирывает сложные пятна. Удобный шар-контейнер. Альба Автомат. Стирает чисто, эффективно, удобно. Аякларда варикоз бармы, сызлыймы, йөрергә авырмы? Артмед флебология үзәге лазер ярдәме белән операциясыз, авыртусыз һәм яра эзе калдырмыйча заманча дәвалау усулын тәкъдим итә. Бу куркынычсыз, тиз һәм яхшы нәтиҗәле усул. Артмед җиңел адымнар белән алга. Мин сине көттем, батыр үгезем, син кайда шулай озак йөрдең? Силосларны яңа буын пленкаларга төрдем. Орлыкларны эшкәрттем. Бозауларга иммунитетларын ныгыта торган препаратлар бирдем. Дәвам итмәсәң дә була. Кил тизрәк минем яныма. Минем сиңа бер сер ачасым килә. Әллә миңа берәр сюрприз әзерләдеңме? Юк, минем йомшак куяным. Бик яхшы булышчым бар. Кем инде ул булышы? Лира. Лира? Ах, шулаймы, хайван? Хәзер бирәм мин сиңа лираңны. Тукта. Ул Лира Фарм. Лира Фарм ул сөт фермаларындагы терлек азыгы сыйфатын тикшереп, фермаларга экспресс аудит ясаучы компания. Аның ярдәме белән 20-30%ка күбрәк сөт савып ала башладым. Лира Фарм булганда фермер тынычлап йоклый ала. Кил тизрәк тынычлап йокларга. Лира Фарм. Сезнең хуҗалык сагында. 222 51 04. Хирургическое лечение в стационаре «Здоровье семьи». Высококвалифицированные хирурги. Современные операционные, комфортные палаты. Казань, 2-я юго-западная, 35. Ришат Фазли Ахметовның «Миңа 33» дигән концертына рәхим итегез. 2022 ел 12 февраль Пирамида концертлар залы. Кәеф өчен Болмай дуэты җаваплы булса, җырмың Ришаттан. Билетлар Кассиру сайтында. ООО «Кассиру Поволжье», Казан, Толстой районы 1 ОГРН 104-169-00-18-788. Дисковые бороны «Дукат» — это качественная обработка полей на любом рельефе, в любую погоду, до 500 гектаров за сутки. Спешите за «Дукатом» в компанию «Агрокомпани». Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы, бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырам. Җөмһүриятебездә җылы циклон хөкем сөрә. Явым-төшемнәр көтелә, температуралар югары саклана. Яндекс погода мәгълүматы буенча, көньяк-көнчыгышта Бөгелмә Балазна каялмәттә алмашынучан болытлы көн кар явачак, 2 градус салкын. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы җепшек кар, температура 1 градус. Төньякта Актаныш, Агржи, Менделеевскида явым-төшемнәр, температура 0 градус тирәсе. Төньяк-көнбатышта Варша, Кукмара, Балтайшта болытлы, кар явачак, 1 градус салкын. Көньяк-көнбатышта Булгарбай, Чүпрәлдә юеш кар, температура 0 градус. Чистән урлатмамады Ширмешәндә явым-төшемнәр, 1 градус салкын. Юлларда бозлау, зинһар өчен игътибарлы булыгыз. Санчи – Кытай традицион медицинасының хәзинәсе. Энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, арганлыкны бетерә. Санчи – энергия һәм озын гомер чыганагы. Фармлент аптекаларында сорагыз. Белешмәләр өчен телефон 8 927 236 71 75.
Мәркәзебез Казанда болытлы көн, явым-төшемнәр көтелә, температура көндез 0 градус тирәсе, җил төньяктан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 745 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 95%. Җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.